безгә килер кунаклар. Аларга сый әзерлә, тиешлечә кадерлә. Юмартны утыр югары, саранны утыр сәкегә, юашны утыр янга, гаделне утыр алга, яхшыны утыр уңга, яманны утыр сулга, усалны утыр ушага, оятсызга ярар бусага. Сыйлаганда сак бул, юмартны юньләп сыйла, саранны сак сыйла, юашны юанып сыйла, гаделне куанып сыйла, яманны жайлап сыйла, усалны уйлап сыйла. Бусадагыңар булса ярар, булмаса алдына карар. Күп кенә минем